Барыгызга да хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба Улкыннары телевидениесе җомга кичендә үз эшен башлый. Бүген җәйнең 1-нче аен тәмамлыйбыз, ягъни бүген 30 июнь көне. Һәм узган көннәр яңалыклары турында һәрвакыттагыча атна информацион программасында сөйләрбез. Бу чыгарылышта юбилей Сабан туе Сабада. Театр артистлары үз Сабан туйларының 10 еллыгын безнең төбәктә билгеләде. Олы тормыш аларны көтә. Чыгарылыш сыйныфлары укучылары мәктәп һәм бала чаклары белән саубуллашты. Хәрәкәте җитез, акылы камил, зиһене ачык. Мингәр авылында гомер итүче Бибиниса бит 90 яшендә әле шушы сыйфатларга ия. 24 июньдә мөселман календарында изге Рамазан ае тәмамланды. Ай буе ризык эчемлектән тыелып мөселман кардәшләр ураза тотты. 25 көнне исә ислам дөньясы Гыйд-эль-Фитр көне ураза бәйрәмен каршы алды. Республиканың барлык иман йортларында кебек үк Саба җәмигъ мәчетендә дә бу көнне бәйрәм гыйбадәтләре үтте. Иртәнге сәгатьләрдән үк биредә үк зур җанлылык иде. Дин тотучы барлык кеше изге айның бәйрәм намазын укырга, вәгазь тыңлап күңелен сафландырырга дип килде. Бу бәйрәм Аллаһы Тәгалә каршында булган зур бурычны үтәп, төннәрен тәравих намазлары укып, шәрәфләнгән бәндәләр өчен бигрәк тә шатлыклы. Чөнки алар Аллаһының әмеренә буйсынып үз нәфесләрен ашау-ичүдән вә бөтен яман эшләрдән тыеп тордылар. Дөньяда булган һәр эшләребез өчен җавап бирәчәкбез дип ураза тотып, гыйбадәтләр кылдылар. Шулай итеп Аллаһы Тәгаләгә тагы да якынайдылар. Пәйгамбәребез үзенең хәдисендә: "Бер бәндә чын ихлас белән Аллаһының ризалыгын өмет итеп ураза тотса, уразасы Аллаһы хузурында кабул булса, анадан яңа туган кебек булыр" дигән. Бу көннәрдә мөселманнар мәчеткә җыелып гает намазын укып кына калмыйлар, фәкыйрьләргә, ятимнәргә һәм гарипләргә фитр садакасы да бирәләр. Гает намазына бару кул аягы исән-сау, балиглык яшенә җиткән, күзе күргән, аягы йөргән, үз акылында булган барлык иратларга фарыз. Гадәттә гает иртәнге намаз уку белән башлана, аннары Коръән укыла, тапшырылган гает фитр садакаларына Коръән укып дуга кылынгач, гает вәгазы сөйләнеп гает намазы укыла. Бу вакытта Аллаһының фәрештәләре җирдән күккә кадәр тезелеп безнең гөнаһларыбызның кичерелүен сорап, дуга кылып торалар. Бу көнне өйдән чыгып киткәннән алып кайтып кергәнгә кадәрге вакыт намаздан саналыр. Ходай әҗер савапларын насыйп итәр диләр. Ураза бәйрәме 3 көн дәвам итә. Иманлы кешеләр бу көннәрдә әрвахларны искә алып, алар рухына дуга багышлый, каберләрен зиярат кыла, авыру якыннарының, танышларының хәлен белешә. Шулай ук бу көннәрдә тәмле исләр чыгарып, таба ашлары пешереп туганнар, дуслар белән аралашу, бүләкләр бирешү гадәте дә бар. Бу үз чиратында үзара җылы мөнәсәбәтләрне арттыруга, туганлык, дуслык җепләрен ныгытуга сәбәп. Гает намазына килүчеләр бу көнне тәмле пылаудан да авыз итте. Аллаһы Тәгалә ураза тоткан һәм үзен бар һәм бер дип йөрткән барлык бәндәләренә әҗер савапларын бирсен. Мингәр авылында яшәүче Бахманова Бибиниса Гыйният кызы шушы көннәрдә 90 яшьлек юбилейын каршылады. Аны Саба районы халыкны социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсель Хуҗин, Тимошок авыл җирлеге башлыгы Айдар Хаҗиев тәбрикләделәр һәм бүләкләр тапшырдылар. Гөлшат Галиәкбарова материалы. Тимошок авылында яшәүче Гыйният аби белән Бибизәкия апаның кызлары Бибиниса төш күреп уяна һәм аны әнисенә сөйли. Әнисе аны бик төгәл итеп юрап та куя. Хәтер йомгагын Бибиниса апаның кызы Тәнзилә апа Фәтхетдинова сүтә башлады. Әни кичкенә вакытта анасы белән сәкедә йоклап ятканда төш күрә. Төштә Мингәр ягыннан бер атакас килә. Гың килеп, артыннан 4 бала килә. Әне Мингәр ягыннан бер атакас килә, 4 бала иярткән, дип анасына сөйли. Анасы әйтә: "Эй Ходаем, балакаем, хатыны айырган, я хатыны үлгән кешегә кияүгә барасың икән син. 4 балалы кешегә барасың икән" дип бала вакытта әйтеп куя. И шушы хәл менә кайтып кергәч миңа сөйләде шуны. Менә шулай. Безнең әти бик каты булды. Айыра торган хатыным юк. Үл дисә үләсез, ашый дисә ашыйсыз, тор дисә торасыз, ят дисә ятасыз. Миңа кыжлап килмәгез дидем. Бибиниса апаның әлеге гаиләгә аяк басуын Тәнзилә апа бүгенге кебек бик тә ачык хәтерли. 68 елны 14 январь көнне шундый авыр көн булды. Әниебез үлеп китте, 4 бала калдык. Мин иң улысы 8 класста укыйм. Әтигә хатын эзлим. Исән керәм төне буе. Безгә кем килә икән инде хәзер әни булып, безгә кем килә икән инде хәзер әни булып дип. Менә шуларның Мулла бабай минем артымда йодрыклап торды. Әни дип әйт, әнә артыңда өчәү торалар диде. Син ничек башласаң шулай була диде. Әни дип әйт диде. Шуннан мин имшак мендәрен ташладым да. Әни бас менә шунда, әни бас менә шунда дим. И балалар әни дип
бөтерелеп алып кирип киттеләр аны. Биби Ниса апа шырдашлары эшләгән бер генә эштән дә читтә калмый. ФЗОда укый, заводта эшли, урман кисә, вагон тии, атлар карый. 1969 елда Мингәр авылында яшәүче сугыш инвалиды Галихан Бахмановка кияүгә чыга, 4 балага әни булып килә. Әни дип кашлаган балалар гомер буе аның өчен изелеп торалар. Хәзерге вакытта 3 улы да вафат инде. Тик Биби Ниса апа аларның һәр гамәлен ап-ачык итеп хәтерли, сагына. Onlar ikisi de armiyada hizmet ettiler. Unuttum hazır koyda hizmet etkenleri. Hizmet edip koydular. Onlara onlar üç ürünlerine koyduk, yol etkeş. Elimiz feracıca var mı? Ulan, ben sizni beylemeyim, ben onlarga ulum da beyttim her vakitte. Biz aşığım gelgende durmuş muydu? Şu vakitte kadar kıskırdım isimleri böyle. Ulan, jağılmagan jağızga yatağız. Koçuk zavurtmuş ol yakka jağılığız diyem. Уллары аны хишкенә дә бүләк күчтәнәшсез калдырмыйлар. Иң мөһиме лимоннан измиләр. 80 яшькә кадәр лимонны бүтән килеш ашадым дип елмая әбекәй. Галихан абый белән парлы тормыш нибары 5 кенә ел дәвам итә. Ул 1973 елның 9 маенда җиңү көнендә вафат була. Биби Ниса апа эшкә дә батыр, балаларын, оныкларын да шуңа иретә. Ә күңел тынычлыгын аңа кул эшләре бирә. Size 12-13 yaşta tutanamadır kızım. O biz yaşağında şerbeylileri. Kadir bana 19. yılga bayım bari yıl soğuşta bitti. 150 sumak sap katıp verdi. Sonra mek şeberkede mamak şerberkendi. Kuyar seli 150 sumayı. Şundan alıp kaçtım, enige birgenim, eni bana aşağını alıp kaçmadı, koz alıp kaçtı. Şerberkeni bir yemine işlep birkem deyip. Bir abi mama kap geldi, bana canı zıgırdap verdiler de 17 yaşımdan ben şelbeyledim. Bu beylevler bana rahat. Bana tanışık biri. Uramda çıkıp kalkayıp tık-tıklay buldum iken deyip oturum, ben şolar bile oynap oturum. Биби Ниса апага Мингәр авылында яңа тормыш башлау бер дә җиңел булмагандыр. Туганнар, авыл халкы алдында да сынатмаска кирәк. Әни һәр вакытта да батыр булды ди кызы Тәнзилә ханым. Беләсезме, безне нәрсә белән хөрмәт алды. Bir кайчан да безнең әнине начар итеп күрсәтмәде. Безнең әни ягыннан туганнар шыңарда бар, әлдә 85 яшьтән соң апайлар. Bir кайчан да әнине какмадылар. Оларның урынына килгән кеше дип менә булай күтәрделәр. Бибин сапа дип күтәрделәр. Менә шунлык белән без шул хәтле дус яшәдек. Шундый дус яшәдек. Рәхмәт апайларга дагын. Аннары әти әнинең тәрбиясе мине әни шундый әйбәтләп тәрбияләгән. Мин әлдә ул авыртса менә үзем авырткан кебек булам. Bir кешедән курыкмады. Bir нәрсәдән курыкмады. Әйтәс кешегә нин җыртып әйтте. Кирәк сүзне bir кайчан кыйклап тормады, туп-турыдан бәрде. Кешегә дә шулай. Нигә дәген? Безгә берсе әйттермәде. Минем балаларыма сүз әйтә, бәрәңгә ярганда хатыннар куркып торадыр. Бүгенге көндә Биби Ниса апа кызы Гөлнара белән яши. Ул апа, абыйларының да үги икәнлекләрен белмичә үсә. Әни безнең иркәләмәде бер кайчан да. Әнидән иркәлек көтеп булмады. Юк. Абыйлар, апайлар бик иркәләделәр. Дөрестән дә иркә, алар өчен иркә кыз булып үстем. Алар өчен бик иркәем. Иң беренче шәһәр тирәсендә нинди яхшы кием чыга мин кидем. Нинди матурлык әйбер бар миңа булды. Мин алар янында бик иркәем. Әни иркәләмәде бер кайчан да. Балалары Биби Ниса апага нинди генә хөрмәт күрсәтмиләр. Бер елны аны Болгарга алып баралар. Һәм ул барсын да шак катырып, карардай бүтән урыннарны үз күзләре белән карап, үз аяклары белән йөреп чыга. Ул моңа кадәр ардым дигән сүзне әйтеп тә карамаган. Бәхетле картлык мөгаен шушы була торгандыр. Benim gözüm aşağım. Allah Teala bana şöyle yazgan. Benim ulaymak günümde Hudayım bana izgi ömür versen, tanışlık, sağlık, selametlik başlarıma zihin versen edip bilerim.
Allah'ına bir yerine şükür. Бибиниса апаның қазіргі вақытта 17 ұнығы, 20 ұнық шығы бар. Алар да яратқан әбейлерін туған күні білән тәбрикләділер. Аның яшәү рәвешен чагылдырып, тәмле торт ясаганнар. Ұнығы Рөстәм Ибрахимов әби безгә һәр эштә үзе иң беренче чиратта үрнәк булды ди. Күп әйберне өйрәтте безне. Абый белән икебезне эшләргә, ничек дөрес эшләргә икәнен, жайлы эшләргә армый, Үзегіз армасын, кулыгызда булган балтагыз арсын дип шаһиттә өйрәтәйди ул безне. Жайлы булсын дип эшләүгез. Искиткеч матур, якты өйдә гомер итүче Бибиниса апа Бахмановага балалары онык-оныкшыкларының яратуы, игътибары, ихтирамы яшәү өчен көч бирә торгандыр. Үзендәге иң күркәм сыйфатларның аларда кабатлануын күрү дә аны бәхетле итә. Олы тормыш аларны көтә. Чыгарылыш сыйныфлары укучылары бу атнада мәктәп еллары һәм балачаклары белән сабуллашты. Бәйрәм кичәсе быел район мәдәният йортында узды. Гөлназ Вахитова дәвам итә. Әле генә мәктәп бусагасын атлап кергән кечкенә кызчык малайлар күз ачып йомган арада җиткән кыз һәм егетләр булып җитешкән. Шатлыгы борчуын үзенә берләштергән 11 ел кичәге укучылар өчен әллә ни арада узып киткән. Һәм менә алар җитди сынауларны узып, яңа мөстәкыйль тормышка аяк басу алдында торалар. Бүген һәр кайсының күңелендә сагыш та, шатлык та бар. Аерылышыр минутларда алар үзләренең барлык укытучыларына, сыйныфташларына бары изге теләктә генә. Быелгы уку елын район буенча 109 укучы тамамлый. Аларны тәбрикләргә район башкарма комитеты җитәкчесе Рауил Гасымов килде. Мәгариф системасының эшчәнлеге бик күп кырлы. Бүгенге көндә бер уку белән генә дә бәйле түгел, иҗтимагый тормышта, җәмгыять тормышында катнашу укучыларыбызны шушы бүгенге халәттәге җәмгыятькә әзерләү бурычы куелган. Төрле экспериментлар да ясап карыйбыз дип әйтергә кирәк. Безнең район гелдә пилотный районнар исәбендә тора бит инде ул. Уку күрсәткечләренә килгәндә уңышларыбыз начар түгел дип әйтәсем килә, чөнки узган елгы нәтиҗәләр белән чагыштырганда, республика нәтиҗәләре белән чагыштырганда безнең күрсәткечләребез югарырак. Әмма ләкин иң мөһиме баланы дип сөйлик инде бүгенге көндә алар мәктәптән чыгып кына китеп баралар. Шушы тормышка әзерләү һәм инде безнең районыбызның мәгариф системасы бу өлкәдә үзенең алдынгы мәгариф идарәләренең берсе икәнен күрсәтеп килә. Спортта да, мәдәнияттә дә, иҗтимагый тормышта катнашу, экологиягә бик күп игътибар бирелә. Ул мәсьәләдә дә аннан соң инде районыбызда төрле тармакта уку мөмкинлекләре булу да бик күп әһәмияткә ия, бик зур әһәмияткә ия. Бездә бит һәр төр балага уку мөмкинлекләре тудырылган. Коррекционный мәктәптә бар, бездә кадет мәктәбе, сәләтле балалар мәктәбе, гимназия, лицей, кайсы гына юнәлеш алса да балага мөмкинлек тудырылган. Безнең максат бала вакытында 11 классның имтиханнарын тапшырганнан соң гына тормышта үзенең нинди юнәлеш аласын белү түгел, алдан ук әзерләнеп, шушы мәктәпләрнең кайсында нинди фәннәргә игътибар бирергә кирәклеге икәнен буквально 1-4 класслардан ук алсын иде дигән максатыбыз бар. Һәм мин уйлыйм, без бу максатка ирешеп киләбез бүгенге көндә. Бүгенге көндә балалар чыгарылыш укучыларына теләк, тормышта үзләренең юлларын табып, районыбызның данын күтәрүдә үзләренең өлешләрен кертә алсыннар иде дигән генә теләктә калабыз. Тәбрикләүдән соң Рауил Гасымов иң тырыш 20дән артык укучыга медальләр тапшырды. Төрле бәйгеләрдә актив катнашкан укучылар район башлыгының рәхмәт хатына ия булды. Шулай ук ГТО нормаларын алтын билгегә тапшыручылар да тәбрикләнде. Спортта уңышка ирешкән, иҗади бәйгеләрдә җиңгән, аерым фәннәрне тирәнтен үзләштергән укучылар мәгариф идарәсенең махсус рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Аларны мәгариф бүлеге җитәкчесе Илфат Шакиров тапшырды. Быелгы елда 11 классны безнең 109 укучы тәмамлап чыга. Алар барысы да дәүләт имтиханнарын әйбәт кенә билгеләргә бирделәр. Быелгы егы результатының бары республикага караганда күпкә югары. Безнең математика буенча инде 68 балдан узды. Инде рус теле буенча 77 балдан узды уртача район күрсәткечләре. Бу республикага караганда күпкә югарырак. Барлык укучыларда аттестат алып чыгалар. Монсы куанычлы инде безнең. Бир алмаучылар булмады. Шушы бәйрәм безнең елда үтә.
матур гына. Мында инде без медальләр дә тапшырабыз медалистларыбызга. 21 медалист бар. Шуларның икесе республика алды. Шулай ук төрле конкурсларда, төрле ярышларда актив катнашкан укучыларыбызны билгеләп үтәбез. Булар һәм инде соңыннан һәр мәктәп үзе аерым шушы кичәләрне уздыра. Чыгарылыш класс укучыларын шушы бәйрәм белән тәбрик итеп китәсе килә. Алар инде менә 11 ел буе тырышып укыганның хезмәтен, нәтиҗәләрен күрделәр, үзләренең билгеләрен алдылар. Бу аларга инде шушы чорда укыган белемнәре алдагы тормышта үзләре өчен кирәк булачак. Аларга инде бөтен мөмкинлекләр хәзерге вакытта бар. Шушы мөмкинлекләрне файдаланып, үз тормышта үз юлларын табуларын теләп калам. Аларга тормышларында ак юллар телим. Бердәм дәүләт имтиханнары елдан-ел катлаулана, әмма быелгы нәтиҗәләр уңышлы. Эшәмәрдән лицейында укучыларыбыз яхшы күрсәткечләр белән тамамлый, ди директоры Илшат Шамилов. Бүгенге көндә безнең 20 укучы 11 классны бетерә. Аның 3-се инде медальгә лаек, Российский Федерацияның медаленә. Нәтиҗәләр бик әйбәт. Русский языктан егерем нәтиҗәсе 98 балл. Самый зур районда балының берсе. Инде бөтен район, бөтен 11 класс выпускной классларының бәйрәменә катлап китәм. Бәхет, яңадан уңышлар, уку йортларына кирип, матур итеп укып, әти-әниләрен һәм безнең районга яңадан әйләнеп кайтып, нык, шын специалистлар булып, укытучылар, табиблар һәм строительләр, любой профессияның специалисты булып кайтуын телим. Чыгарылыш сыйныф укучылары исеменнән укытучыларга, әти-әниләренә, җитәкчеләренә булган рәхмәтне Сәләтле балалар мәктәбе укучысы Гөлүсә Әрикеева җиткерде. 2006 елның якты кояшлы сентябрь иртәсе. Мин 4 сыйныфташ кызым белән тәүге тапкыр мәктәп бусагасын атлап кердем. Бүген без барыбыз бергә бала чакның, яшүсмер чакның иң гүзәл, иң хатирәле булган мәктәп еллары белән саубуллашырга җыелдык. Бу 11 ел эчендә нинди генә мавыктыргыч, күңелле, көлкеле хәлләр булып узганын һәрберебез үзе генә беләдер. Һәм менә бүген безнең сөенешеп, шатланышып монда утыруыбыз, ул безнең шәхси җиңүебез белән түгел. Гомумән, бер генә җиңү дигән тәгаен шәхси була алмый. Яныбызда һәрвакыт безнең өчен борчылы, безнең өчен җан ачып торган әти-әниләребез, гаиләбез бар бит. Һәм иң беренче чиратта барыбыз исеменнән дә кадерле әти-әниләребез, сезгә булган чиксез рәхмәт хисләребезне җиткерәсем килә. Безнең һәр җиңүебез сезнең җиңү. Һәр ирешкән уңышыбыз сез бүләк иткән канатлар нәтиҗәсе генә. Сезнең алда без бүген баш иябез. Син кем кызы, кем улы дип сораган чакта горурланып сезне атый алабыз. Шулай ук бу июнь барышында биргән экзаменнар вакытында соңракларын нәтиҗәләрен көткән арада безнең өчен бездән дә ныграк борчылып торган укытучыларыбызга да рәхмәт әйтәсебез килә. Сез безнең киләчәк тормышка әзерләүче изге җаннар бит. Яхшы билге куясы булса, укытучы сөенә укучысын мактый. Әгәр инде начар билге куйган икән, укучы килеп, кабаттан шул билгесен төзәткәнче аның өчен борчылып тора. Авыр хезмәтегезгә сезгә тагын да алда зурдан-зур уңышлар телибез. Сезгә укучылар хөрмәте һәм әлбәттә сәламәтлек юлдаш булсын. Хөрмәтле район җитәкчеләребез, безнең сезгә дә генә әйтер сүзләребез бар. Күп төрле олимпиадалар, бәйгеләр, спорт ярышлары булсынмы, мәктәп күләм чаралар, район күләм чаралары оештыру булсынмы, безгә һәрвакыт мөмкинлекләр ачып торасыз. Әйткәнемчә, син кем кызы, кем улы дип сораган чакта без әти-әниләребезне атай алабыз. Әйсә, син кайсы төбәктән, кайсы районнан дип сорасалар, шулай ук һич кенә дә югалып калмыйча Сабадан, данлы Саба ягыннан мин дип җавап бирә алырбыз дип уйлыйм. 11 ел вакыт сизелми дә үтеп китте. 11 тапкыр 1 сентябрь бәйрәме һәм бары тик бер генә чыгарылыш кичәсе. Әйдәгез әле, дусларым, бу мизгелләрне күңелләрдә мәңгегә саклап калыйк. Инде үз балаларыбыз мәктәпне тәмамлаган чагында, әле мин дә кичә генә укып йөри идем бит, дия алырлык булсын. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.
Бәйрәм тантанасы татар эстрадасының иң хәрәкәтчән, яшьләрнең иң яраткан җырчысы Мөнир Ахмаев гүзәл моңлы җырчы Ландыш Нигъмәтҗанованың матур җырлары белән аралашты. Июнь көнне Лесхоз бистәсендә 10-нчы театраль Сабантуй 2017 уздырылды. Быел әлеге традицион бәйрәмдә Татарстанның 12 дәүләт театрыннан артистлар һәм хезмәткәрләр катнашты. Республика театрлары Сабантуен Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры Саба районы хакимияте оештырды. Театраль Сабантуй Татарстан дәүләт театрлары арасындагы иҗади элемтәне бердәмлекне ныгыту, милли бәйрәм Сабантуен популярлаштыру, татар халкының гореф-гадәтләрен саклау максатыннан уздырыла. Быелгысы театр коллективларының парады белән башланып китте. Театраль Сабантуйның тарихы 2005 елга барып тоташа. Әлеге бәйрәм Кәрим Тинчурин театры инициативасы белән Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы җитәкчелегендә президент ярдәме белән уздырыла башлый. Театр җәмәгатьчелеге өчен беренче Сабантуе Биектау районының Әлдермеш авылында үткәрелә. Быелгысында 600-га якын катнашучы бар иде. Күп кенә артистлар гаиләсе, балалары белән килгән. Сабантуен Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Римма Радникова башлап җибәрде. Сабантуйлар Парижда да, Австралиядә дә, Майамида да уздырыла. Татар яшәгән һәр төбәктә Сабантуе көтеп алган бәйрәм. Сабантуйлар күпме генә булса да аз әле. Алар күбрәк булсын иде дип теләгән белдерде һәм артистларны Сабантуе белән котлады. Безнең Сабантуебыз татар халкының зур бәйрәме, җир шары буенча ышанычлы адымнар белән атлый. Күп кенә илләрдә, Россия төбәкләрендә, авылларда, татар яшәгән шәһәрләрдә, районнарда, барысы җирләрдә уздырыла. Безнең менә кичә генә Дәүләт Советында планеркада сөйләшәбез бит инде, атналык бөтен планнарны корабыз. Бер депутатыбыз, ул дөрес микән, алай менә бүлгәләп, яшьләр Сабантуй айрым, театрлар Сабантуен айрым, спортчыларында картлар, фәләннәр, төгәннәр Сабантуйлары кирәк микән алар? Район Сабантуй булгач, Казан Сабантуй булгач, шуның белән генә төгәлләнеп булмас микән дигән фикер. Минемчә, ул менә бөтенләй дә дөрес түгел ул сорау, чөнки әлбәттә Сабантуй күп булган сайын безнең өчен, халкыбыз өчен яхшырак. Аларны уздыручылар булса, Сабантуйга рәхәтләнеп килүче кунаклар булса, аларның бәйгеләрдә катнашучылар булса, һәм уздырылган Сабантуйлар барысы да менә гасырлардан килгән Сабантуйның менә зур бәйрәмнең тамырларына, усулларына, гореф-гадәтләренә туры китереп уздырылса, минемчә андый Сабантуй яшәргә тиеш, андый Сабантуйлар булырга тиеш. Менә артистлар үзләренә уйлап тапканнар, нинди матур, алар бит инде иҗат кешеләре, шундый матур итеп, шундый матур чыгышлар ясыйлар. Аларның чынлап та менә тәмамланды, хәзер сезон, театральный сезон. Аларның бу Сабан бәйрәме түгел, аларның инде урак бәйрәме бу. Алар нәтиҗәләр карыйлар, нәтиҗәләр ясыйлар узган елга. Минемчә бик тә матур Сабантуй, ул шикләнгән депутатларга кайтып сөйләрмен инде, менә нинди шәп Сабада, нинди матур итеп узды Сабантуй. Саба миңа бик тә якын район. Мин 3нче класста монда укып киткән идем. Сезне барыгызны да менә үземнең якташларым итеп хис итәм, шулай тоям. Монда булуы, аның Сабантуйга менә шулай кайтып килүе миңа үземнең эчемдә бик зур бәйрәм. Чынлап та сез бик кунакчыл халык. Менә нинди зур Сабантуйны сыендыра алдыгыз. Үз итеп киләсе елларга да чакырасыз әле менә булсын дип. Район главасы Раис Нургалиевич та әйткән сүзе бар, менә килегез, шат булырбыз дип. Бик зур рәхмәт моның өчен.
Инде шунлап та район сабантуйлары да килеп җитте диергә була. Алар да матур итеп үссен. Сабалларны хөрмәтле якташларым, сезне барыгызны да сабантуй бәйрәмнәре белән тәбрик итәм. Татарстан Республикасы Мәдәният министры Ойрат Сибагатуллин үз чыгышында Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның бу бәйрәмгә ярдәм итүен билгеләп үтте һәм президент исеменнән батырга машина биреләчәк диде. Үземнең менә сабага шулай килеп кайтуыма, чөнки саба сагындыра туган як бит. Мин бик шатмын, саба җирлегендә, Лесос авылында бүген утыра артистларның сабантуе. Күрәсез, алар нинди килгәннәр җыенып, нинди аларның йөзләрендә елмаю, ничек алар каршы алалар, ничек алар тамашачыга карыйлар. Алар бүген үзләре көрәшче дә, су ташучы да, алар бүген үзләре бау тартучы да. Шуңа күрә мин аларга телим, бүгенге сабантуй алар өчен истә калсын өчен, истә калыр дип ышанып калам. Шулай ук сез бу ел матур спектакльләр чыгардыгыз. Сез фестивальләрдә катнашып призлы урыннар алып кайтасыз дип, алга таба уңышлар теләде һәм татар артистлары белән горурлануын, хөрмәт итүен белдерде министр. Мин аларны бик каты хөрмәт итәм. Чөнки татарда бит бар, әйтем шундый. Ашаган белми, тураган белә. Biz bit спектакльгә килибез дә карыйбыз. Монсы, тегесе, монсы дип әйтә, кайсы шәйдә башлый. Мин һәр вакытны уйлыйм, менә мин булсам нишләрим? Мин булсам ничек барырый бу эш? Шуңа күрә аларга хөрмәтем бик зур. Бәйрәмләр кутлыйсым килә, чын күңелемнән. Бу бәйрәм безнең иң борынгы бәйрәмнәрдән берсе. Ул безне очраштыра, ул безне берләштерә, ул безгә онытырга бирмәй үзебезнең тарихыбызны. Сабан туйның театральләштерелгән тамашасын Габдулла Тукай исемендәге Әтнә татар дәүләт театры әзерләгән. Алар театрның төп геройлары итеп Камырша белән Шомбай образларын көткәннәр. Кәрим Тинчурин театры артистлары һәр елдагыча уеннарда актив катнашып, чын күңелдән бәйрәм итте. Күренекле артист Зөфәр Харисов театраль Сабан туйның беренче елларда ничек узганын да әле яхшы хәтерләй. Бу ел әлхәмдүлиллаһ 10нчы юбилей ел Сабан туе. Беренчесен безнең театрыбыз директоры Фәнис Республикасына уйнашкач оештырып җибәргәни, бүгенге көндә ул шушы Сабан туйның президенты. Һәм иң беренче Сабан туйны миңа режиссер буларак шуның башланып китү өлешенә сценарий язып, шуны режиссировать итеп кую һәм Сабан туйны алып бару насип булган иде. Шуннан бирле менә шушы эшләр белән мәшгульмен. Бүген мин инде татарча көрәшне комментировать итәм, уеннарга катнашуга килгәндә үзем алай уеннарда катнашканым юк. Но һәр даим инде үзебезнекеләр өчен җан атып торучы театрның заятлы балич фанаты үзебезнең театрның фанаты. Мен көчле кешеләрне яратам, көчле кешеләр өчен җан атам. Монда дөрестлек җиңсен, көчле җиңсен. Без инде менә театрда икенче сезоныбызны эшлибез, ягъни менә 2 ел булып килә инде. Былтыр Сабан туй булмау сәбәпле без быел менә монда беренче тапкыр алдан ишетеп беләдек, театрда эшли башлаганчы студент елларында шундый Сабан туй була икәнен, бик кызык безгә менә килеп җиттек. Шундый уеннарда катнашырга дигән теләкләр бар, көчләр белән көчиеп килдек. Хәзер отпускка башланганчы инде шушы уеннарда күңелне ачып, рәхәтләнеп, яхшы кәеф белән отпускка чыгырбыз дип өметләнәбез. Бәйрәм традицион уен ярышлар белән дәвам итте. Артистлар йомыркалы кашык кабып йөгерделәр, капчык киеп узыштылар, чүлмәк ваттылар, аркан тартыштылар. Халкыбызның барлык милли уеннарында катнашып, ел буена җитәрлек энергия алдылар. Без 40 кеше бик яратабыз. Бүтән театрлар очрашабыз, рәхәтләнеп уйнашабыз, бер-беребезне уябыз, күрсәтәбез, ярышабыз. Бик рәхәт итәбез. Халык өчен бик аерым бәйрәм. Максатлар җиңергә. Шуты комсасы юк, белмим ничә артистлар, ничә кеше без 45 ме 50 ме белмим. 40. Килгәнегез бар име? Бар. Без һәр Сабан туйга без катнашабыз. Читтә калган юк, Аллага шөкер. Нинди уеннарда катнашасыз? Нинди уеннар бар бөтенсендә дә, әйе.
Уйыннар гөрләп дәвам иткәндә сәхнәдә Әсхәт Хисмәт, Резидә Тухватуллина, Фәридә Алсу дуэты һәм башка күренекле башкаручылар матур җырларын бүләк итте. Бу театрда шактый еллар, бик күп еллар эшлибез инде. Монда инде хәзер менә һәрбер менә шу Сабантуй театры Сабантуй башланганнан бирле бер елны да калганыбыз юк. Киләбез, бик теләп яратып киләбез. Аралашабыз име. Бер-беребезнең уңышлар өчен шатланабыз име. Мондый чаралар һәр вакыт булып торсын име. Шатлыкларны бүлешсәк идеме. Бу бит үзенә бер зур име аралашу, шатлыкларны бүлешү име. Мин менә хәтта менә сүзләремне әйтә алмыйм. Ниндидер менә дулкынлану кичерәм. Бу көтеп алган шатлык безнең. Бу бәйрәм безнең уртак барыбыз өчендә. Һәр вакыт менә шулай шатлыклар бүлешергә, яшәргә насип итсә безгә шатланышып уртак булсын барсы да. Бәйрәмнәребез белән Сабантуй белән. Сабантуйга мин бик яратып киләм инде. Сабада без үзендә бер булдык. Менә бу лисенчесында 2 тапкыр ясыйбыз бит инде әйме. Бик яратып киләбез. Сезнең Сабантуйларда килеп кул көрәшендә бөтенегез җиңеп киткәнем бар. Шуңа күрә рәхәтләнеп, сөенеп киләм. Сезгә дә уңышлар булсын, безгә дә уңышлар булсын. Һәр Сабантуйның кульминацион ноктасы милли көрәш. Бу театраль Сабантуйда да шулай. Татар көрәше келәменә барлыгы 11 артист чыкты. Барысы да көрәшә белә торган егетләр, әзерлекләре дә яхшы. Быел абсолют батыр булып әкият Татар дәүләт курчак театры артисты Юрий Чуктиев калды. Ул 80 килограммнан артык авырлыкта көрәште. 70 килограмм авырлыкта Әлмәт Татар дәүләт театры артисты Равшан Мөхәммәтҗанов беренче булды. 80 килограмм авырлыкта Габдулла Кариев театры артисты Илдар Әхмәдуллин җиңүгә иреште. 3 батырга да бүләккә кер юу машиналары тапшырылды. Юрий Чуктиевка президент бүләге машина һәм әлбәттә гадәттәгечә тәкә бирелде. Инде 26 июньнән Икшермә мәктәбе базасында урнашкан Кояшкай лагерендә сәләт саба аланы ял сменасы үз эшен башлап җибәрде. Сәләт лагере исеменнән үк аңлашылганча үзенә укуда алдынгы җәмәгать эшләрендә актив һәм әлбәттә сәләтле укучыларны туплый. Бу елгы сменада 21 көн дәвамында 70 бала ял итәчәк. Сменаның тантаналы ачылышында район башкарма комитеты җитәкчесе Равил Гасимов, мәгариф идарәсе башлыгы Илфат Шакиров катнашты. Җитәкчеләр сәләт сменасында ял итәчәк егет-кызларны тәбрикләде һәм күңелле яллар теләде. Сәләтлеләр кунакларга Аллан исеме төшерелгән символик футболкаларда бүләк итте. Сменаны тантаналы ачу әлемнәр күтәрүдән башланды. Аннары исә ял итүчеләр үзләренең җырга биюгә сәләтле булуларын да күрсәтте. Смена дәвамында балалар белән эшләячәк әйдәманнар ял итү һәм сәламәтләндерү программасын кызыклы һәм файдалы итеп үткәрүне күздә тотып төзегән. Инде 21 көн дәвамында биредә ял итүче егет-кызлар төрле чараларда үз сәләтләрен күрсәтәчәк. Биләр шәһәрендә үтәчәк сәләт 2017 халыкара яшьләр форумында катнашачак. Хәзер алар шуңа әзерлек эшендә башлап җибәрделәр. Җиңеп кайтсыннар дигән теләктә калабыз яшь сәләтлеләргә. Егерме 7 июнь көне Россиядә яшьләр көне билгеләп үтелде. Яшьлек иң күңелле чор, ачышларга, эзләнүләргә омтылу, хыялларны тормышка ашыру мәле. Районыбызда сәләтле, тырыш, уңган, һәр эштә беренче булырга омтылучы яшьләребез бик күп. 24 июнь көне Алим стадионында исә яшьләр көне уңаеннан төрле спорт ярышлары, уеннар уздырылды. Безнең саба яшьләре бер эштә дә сынатмый, укуда да алдынгы, спортта да беренче алар. Яшьләр көнен Алим стадионы, аның янындагы ял паркында уздыру, төрле спорт уеннарында көч сынашу матур традициягә әйләнде. Бәйрәмнең ачылышында Саба муниципаль районы башкарма комитет җитәкчесе Равил Гасимов, районның яшьләр һәм спорт эшләре бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов һәм башка рәсми затлар катнашты. Җитәкчеләр яшьләрне бәйрәм белән котлап, район республика күләмендә спорт үсешенә өлеш керткән, җәмәгать эшләрендә актив катнашкан райондашларыбызга дипломнар тапшырды. Уважаемая молодежь, поздравляю вас всех с сегодняшним праздником. Она раз 58-го года отмечается, называлась в наше время Днем советской молодежи. Сегодня мы отмечаем День всероссийской молодежи. Очень радостно, что наш праздник украсили 7 прекрасных футбольных команд девушек. Стандартно на нашем празднике, будь он физкультурный, будь он культурный, команды финансово-бюджетной палаты и отделы культуры присутствует. Молодежь всегда являлась авангардом, передовиком любого общества, в любое феодализм, будь это капитализм, будь это социализм или коммунизм, при котором, мне кажется, мы уже живем.
учащаяся молодежь, студенческая молодежь, рабочая молодежь. В последние годы, наверное, из-за хороших условий жизни появилась вот они на левом фланге. Ветеранская молодежь, никогда не стареющая. И все наши дела направлены на то, чтобы жить хорошо и с каждым днем лучше. А условия для этого есть. Молодое наше поколение, мое к вам обращение, когда доходишь до того возраста, в котором находимся уже мы, понимаешь, что то явление, которое мы считали, время придет, и я займусь футболом, время придет, я займусь наукой, время придет, и я начну чем-то хорошим заниматься. Оказывается, время не приходит, оно с каждым днем, с каждой минутой, с каждой секундой только уходит и уходит. Время есть, оно сегодня. Заниматься спортом, занимайся спортом. Есть все возможности заниматься наукой, занимайся наукой. Есть общаться с друзьями время и возможность общаться с друзьями. Время только уходит, и надо каждый его миг огромной отдачи с тем потенциалом, с тем энтузиазмом, который бывает только у молодежи. Уже к нашему возрасту этот энтузиазм, он немножко гаснет и тухнет. Вы, наша передовая часть всего нашего общества, вы наша любимая молодежь, вся наша надежда и старых людей, и молодых, и юных, и младших на то, как вы организуете нашу жизнь, как вы ее поведете. Поздравляю вас с тем, что вы уже сегодня, с тем, чего вы уже сегодня добились. И думаю, добьетесь еще большего на благо нашего района, на благо нашей республики и всей страны. И на благо, конечно, самих же себя, своих семей, своих любимых, своих родных, своих сестер и братьев, матерей, отцов, бабушек и дедушек. Поздравляю с праздником, желаю здоровья крепкого, успехов во всем, и в делах, и в учебе, и в жизни. С праздником, дорогие друзья! Шара берничә спорт түрен үз эченә алды. Сәламәт яшәү рәвешен сөюче 400-гә якын ир-атлар һәм хатын-кызлар йөгерү, турникта тартылу, баскетбол, волейбол, пляжда футбол, гер күтәрү, быел гына барлыкка килгән городки һәм башка күп төрле спорт уеннарында үзара көч сынашты. Мәдәният хезмәткәрләре балалар өчен уздырган күңелле ярышларда да нәниләр бик теләп катнашты. Быел республикабызның кызлар футбол командалар арасында да киеренке матч булды. Төрле районнардан килгән туташлар һәм үзебез район кызлары көндәшләрчә очрашуга ныклап әзерләнгән иде. У нас отличная готовность. Мы всегда готовы. Футбол часто играете? Да. Уже как 8 лет. Вместе с командой. Команда у вас дружная? Очень дружная. Ну и деремся так, и смеемся, и вообще нормально, отлично. Сабинский район вам понравился как? Да, но мы не в первый раз тут играем. Бывало везло, бывало нет. Все, ну да, все отлично. Где еще планируете побывать вот в нашем районе сегодня? Ну, после матча? Походим по городу, прогуляемся. Где жить будем, там поблизости где-нибудь. Biz komandada 10 qiz, bugungi yarışqa biz atnaga 2 trenirovka bilan nazarlandik. Bütün trenirovkalardagı aybat tuzdi. Bütün qizlardagı jiyildi. Футбол уенында җиңүне Зәй шәһәре командасы яулады. Гомумән спорт уенында призлы урын алган һәркем бүләкләнеп, алдагы көнгә яңа көч, энергия алып кайтып китте. Бәйрәмнең максаты яшьләр арасында сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау гына түгел, аларны менә шулай бергә туплап очраштыру, аралашу мөхите барлыкка китерү. Яшьләр көне уңаеннан Саба районының барлык яшьләрен киләчәк буын дип әйтергә кирәк инде. Бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Инде яшьләргә хәзер теләгем шундый, хәзерге көн таләпләренә туры килә торган кеше булып, шәхес булып яраклашсыннар, бүген көн таләпләренә туры килсен, аларның сайлаган профессиялары, аларга инде үзләренең уйларын, хыялларын шыңга ашырга язсын, исәнлек, саулык аларга, актив булуларын телим, креатив булуларын телим. Безнең Саба районында яшьләр чыннан да күп, алар актив дип әйтергә кирәк инде, төрле республик конкурсларында катнашалар. Алга таба да менә алар белән шушы яшьләр тормышын бергә төзеп, корып, алып барырга дип планлаштырабыз. Барыгызны да бәйрәм белән, исәнлек, саулык, барыбызга да уңышлар. Бәйрәм күркәм оешкан төстә үтте. Яшьлек ул һәр кеше тормышында гүзәл чор булу өстенә күңелнең җилкенгән чагыда. Сәламәт, аек акыл белән фикер йөрткәндә генә куйган максатыңа ирешәсең. Районыбызның киләчәге дә нәкъ менә яшьләр кулында.
Атна информацион программасының бүгінгі шығарылышында сезгә җиткерәсе мөһим яңалыклар менә шулар иде. Алда реклама, аннан соң җырлы бүләк тапшыруында кабат очрашырбыз. Ә инде иртәгә Саба районында милли бәйрәмебез Сабан туе гөрләячәк. Барчагызны да бәйрәмгә чакырып көтеп калабыз.